Хөрмәтле Сәкинә Шакировна Шәймиеваны соңгы юлга озатырга җыелдык. Хөрмәтле Минтимер Шәрипович, мәрхүмәнең балалары, якын туганнары, республикабыз җитәкчелеге исеменнән һәм шәхсән үземнең гаилә исеменнән сезнең тирән кайгыларыгызны уртаклашабыз. Минтимер Шәрипович иң якын кешегез, ышанычлы дустыгыз һәм фикердәшегез югалту, әйтеп бетергесез, олы кайгы. Республикабыз халкы һәм барлык милләттәшләребез бүген сезнең белән бергә. Сәкинә Шакирова турындагы якты истәлек халык йөрәгендә мәңгегә сакланыр. Сәкинә ханымның әти-әниләре чыгышы белән Питрәч районының Күл авылыннан. Казанга күчеп килгәннән соң, техникум тәмамлагач, Сәкинә Шакировна Актаныш, Мөслим һәм Минзәлә районнарында сәүдә өлкәсендә хезмәт итә. Актаныш районында экономист-плановик булып эшләгәндә, ул Казан авыл хуҗалыгы институты студенты Минтимер Шәймиев белән таныша һәм 61 нче елны бергә гаилә корып, матур итеп яши башлыйлар. Сәкинә ханым лаеклы ялга чыкканчы үз һөнәре буенча җаваплы урыннарда нәтиҗәле эшләде. Сәкинә ханым гомер буе Минтимер Шәриповичның уң кулы, терәге һәм җылы йорт учагын саклап тотучы булды. Республикабызга хезмәт итүче менә дигән уллар, оныклар үстерделәр. Үрнәк гаилә буларак, халыкны сокландырып яшәделәр. Монда ана кешенең өлеше бик зур булды. Урыныгыз җәннәттә булсын, хөрмәтле Сәкинә ханым. Минтимер Шәрипович сезгә. Улларыгызга, оныкларыгызга һәм якыннарыгызга Ходай сабырлык, түземлек бирсен. Сүз Минтимер Шәрипович Шәймиевка бирелә. Хөрмәтле ватандашлар, мөселман кардәшләр, хөрмәтле Фәрит Хәйруллович, без Сәкинәне республика халкыбыз белә, чөнки күп еллар, 700 ел, менә быел безнең бергә яши башлаганыбызда, безнең эшебез дә шулай инде, тормышыбыз да шулай, халык күз алдында. Аның берсен әйткәндә, шул чаклы кешеләрне яратуы әйтеп бетереп булмыйдыр. Мин аны башка сүзен табар идем. Сәкинәне инде якыннан беләм. Шуңа күрә кешеләрне яратуы, кешеләрне хөрмәт итүе, мин әйтә идем, моның чиге юк ди. Башка аның турында әйтүе дә авыр. Чыннан да гомер буе инде бүген озак та сөйләп булмыйдыр. Ул мин нинди генә эшне эшләмәсәм дә, кухняга ашарга әзергә беркемне дә кертмәде. Соңгы көннәренә кадәр. Күпме көче бар, йөри аламы, йөри алмыймы, авырган чакта да гел үзе әзерләп мине эшкә озатып җибәрә иде. Андый нәрсәләр бит ул онытыла торган түгел. Аның инде кадерен белеп, истәлеген саклау инде исәннәргә. Шуны да әйтәсем килә, һәрвакыт әйтә иде. Менә инде тормышта бит танышларны озатабыз, кемнәрнедер, билгеле кешеләрне озатабыз. Җомга көнгә туры килсә, инде кешенең бу дөньядан китүе. Эй, изге кеше булган икән бу, дип әйтә иде Сәкинә. Һәрвакыт шуны әйтә иде. Эй, ярый әле бу җомга көнгә туры килде, изге кеше икән, урыны оҗмахта булсын, дип әйтә торган иде. Менә инде дөресен генә әйткәндә, кичәгенәк, өченче көннең кырында булганда, больницада, инде шулай әз-мәз сөйләшеп, карашып утырдык та, шуннан соң мин аңладым. Мин әйтәм, озак яши алмас. Ике көн моннан элек. Инде главврач белән, үзебезнең баш врач белән, Альберт белән бергә киңәшләшеп, без башка врачлар белән. Менә ярый бит әле күңелгә шуның килүе, Аллаһы Тәгалә кушкан кебек. Кичәгенәк эштән соң улларымны, Айрат белән Радикны, Сәкинәнең сеңлесе Асия инде монда бертуган сеңлесе, башка туганнары хәзер якын туганнардан юк. Ул Гавриловкада, анда машина җибәреп, аны китерттереп, кичә кич белән больницада без кичке уннарга чаклы утырдык. Аның кырына кереп саубуллаштык. Саубуллашу шул инде. Дөресен әйткәндә, авырган кешене беләбез, сез инде төрле авырулардан төрлечә кеше фани дөньядан китә. Әле тын алудан башка күз ачмаган иде ул көнне, кичә генә. Менә без кереп, аның кырына килеп басканнан соң, сөйләшкәннән соң күзен ачып, менә инде алар шаһитлар, башын иеп, рәхмәт сүзен инде ниеннән, иреннәренә карап күрдек моны, ишеттек инде. Менә шул мин сезгә әйтим, шул чаклы күңелдә калды. Аны бит инде әйтәләр бит инде, үлгән артыннан үлеп булмый. Ходай күпме тормыш биргән, күпме яшәргә биргән, шулай яшисең. Ну, шушы менә үзеннән үзе шушылай хушлашу яхшы булды. Чөнки иртән инде төнлә йоклап булмады, иртән мин әйтәм, ничәдә шалтыратырлар, нәрсә булып бетәр икән. Мин шалтыраттым Татьяна Федоровнага, ул әйтә, кичәгечә ди. Аннан ун минуттан Рөстәм Нургалиевич, безнең инде чит илдә хәзер, ул шалтырата, кайгыгызны уртаклашабыз, ди. Без ун минут арасында, әле ул исән булган, аннан Әсгать Әхмәтович инде президентка хәбәр иткәннән соң, Рөстәм Нургалиевич Кайгызны уртаклаша дип хәбәр итте. Менә шулай иттереп Сәкинә апа китеп барды. Инде безгә исәннәргә истәлеген сакларга, рәхмәт укырга гомер буе, чөнки хатын-кыз һәрберебезнең дә инде яраткан кешебез, үзебезчә бәялибез. Ну, әйтер идем, менә Ходай барыбызга да менә шундый бер-беребезне аңлау, бергәләп яшәү, балалар тәрбияләү булсын. Иң мөһиме шул, аның инде Ходай шуны булдырган икән, шуны биргән икән, калганы безнең үзебездән тора инде. Шуны әйтәсем килә. Теге бәлкем картайган саендыр инде, барыбер дә акылланасың картайган саен. Шунда бит әһәмиятен аңлый башлыйсың, бәһасен аңлый башлыйсың. Шул ук вакытта әйтәсем килә, барыгызга да бик зур рәхмәт. Ул инде менә кичә кич, кичке ундан башланган хәл. Инде бик зур рәхмәт мөфти хәзрәтебезгә, аның белән киңәшләшеп торып, Камил хәзрәт белән менә шулай уйладык, Сәкинәнең ниләрен алып, искә төшереп, менә җомга көнне шушындый изге көн икән, бүген күмәргә дә хәл иттек. Шулай булдырып, менә әле дөресен әйткәндә, уйладым, мин әйтәм, беркем дә теге илтеп куйганнар икән кабергә, кешедә күрәме юк, бу вакыт бит шундый. Шуңа күрә менә Әсәд абыч, барыгызга да бик зур рәхмәт, Фәрит Фәйрүш. Шушылай матур иттереп менә оешып, сезнең килүегез әйтеп бетергесез чиксез рәхмәт әйтәсем килә. Менә башым иеп барыгыз алдында. Спасибо огромное всем, кто пришел, кто разделяет это горе. Ну, живым жить, сохранить память. Другое не дано. Другое не дано. Мы 23-го, ей было 79 лет, вот 80-й год. Шул был, Аллага шөкер. Аны инде күп яшәсәң дә кешегә әз яшәргә тыела ул, бер мизгел генә, ул шулай булырга тиеш тә, шулай булмаса кеше яши алмас иде кешелек дөньясында. Рәхмәт барыгызга да, исәнлек, саулык. Рәхмәт. Сүз Сәкинә Шакированың бертуган сеңлесе Асия Шакировна Габдрахмановага бирелә. Монда микән ул? Что можно сказать в этот день? Моя сестра – это был человек, это была женщина с большой буквы. Человек необыкновенной щедрости, человек необыкновенной любви к людям, к жизни. Причем к людям, неважно какого статуса. Это могла быть просто уборщица, это могла быть случайная бабушка Борискова, которая она увидела, что ей плохо. Она помогала всем, кому могла помочь, а хотела помочь вообще всем. Просто это невозможно. Мы все ее очень любим. Она приняла участие в жизни многих наших родных, наших знакомых, наших друзей. Она всегда щедро делилась своим сердцем, своей душой и всем, чем могла, в принципе. Мы ее все очень любили, любим и будем любить, и будем помнить. И я уверена, что любовь эта ей вернется, она попадет в рай. И мы будем за нее молиться, мы будем о ней помнить и проводим ее с любовью. Спасибо всем, кто пришел ее проводить. Сүз Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министры Марат Готович Әхмәтовка бирелә. Мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, барыбыз өчен дә зур югалту һәм бүген республикабызда бу кайгылы көнгә берәү дә битараф түгелдер. Шуңа күрә, хөрмәтле Минтимер Шәрипович, сезнең күңел халәтегезне дә бик тирән аңлыйбыз. Чөнки Сәкинә апа белән икегез бер җан булып гомер иттегез. Искиткеч матур яшәдегез. Һәм менә сезнең үзара бер-берегезгә мөнәсәбәтегезне инде без читтән карап, сезнең белән бик якыннан булмаса да аралашып яшәүче хезмәттәшләр буларак та үзебезгә гаилә үрнәге итеп кабул итә идек. Инде менә Ходай үзегезгә саулык һәм сабырлык бирә күрсен инде, балаларыгызга. Инде бу югалтуны, әлбәттә, аны кайтарып булмый берничек тә. Шуңа күрә түзәргә, сабырлык кирәк булачак. Ә Сәкинә апабыз чыннан да искиткеч матур, мәхәббәтле гүзәл апабыз иде. Ул кешеләрдә бары тик матурлык кына күрә һәм эзли белә иде. Һәм күңеле белән һәр көн менә минемчә ул игелек нуры таратып яшәгән кебек. Инде үзебез дә сезнең гаилә кунакларында күп катнашырга булырга туры килә иде бит инде. Һәм шул вакытта да Сәкинә апаның менә күңеле матурлыгына, эче чисталыгына гел сокланып кала идек. Һәм минем менә хезмәтем белән дә ул даими кызыксынып тора иде, югыйсә инде бер тирәдә якын туганнар да түгел, ул кадәр якын кешеләр дә кебек, бер якта туып та үсмәгән. Һәм минем кечкенә генә шатлыгыма да ул минем үземә караганда да күбрәк итеп әниләрчә куана белә иде. Һәм ниндидер табигать көйсезлекләре вакытында да ул нәкъ минем кебек, шуның кебек борчылган кебек иде минем шушы уртак зур язмышым өчен. Мин бик зур, бик зур рәхмәтле бу апага. Һәм инде, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләдән сорыйм, инде шуның кадәр игелек таратып, мәрхәмәтле, матур булып яшәгән апабызга ул оҗмах насыйп итсен иде дип, ә инде гаиләгә, туганнарына сабырлык, саулык телим. Сәкинә апабыз, хушыгыз, сез безнең күңелдә мәңге гүзәл апабыз булып сакланырсыз. Рәхмәт. Сүз күп еллар бергә дус булып яшәп, хезмәт иткән Мухаметшина Ляля Шигаповнага бирелә. Бүген бик зур югалту, гаилә өчен, якыннары өчен, дуслары өчен һәм миңа баягы да әйтәсем килә. Сәкинә Шакировна белән беренче очрашуларыбыз алтмышынчы, җитмешенче еллардан башланып киткән иде. Ул бер техникумны бетердек. Ул беренче выпуск иде техникумнан, без икенче выпуск без идек. Тормышыбыз аралашты. Район җирендә җырып кайттылар, яңадан кайтты. Бергәләп матур итеп эшләдек Сәүдә министрлыгында. Искиткеч, искиткеч Сәкинә Шакировна иде. Аның турында әйтергә бүген китеп бара дип бик авыр. Минтимер Шәрипович, сезгә исәнлек-саулык, зур кайгыгызны уртаклашып, зур көч үзегезгә бирергә телим. Минтимер Шәрипович, зур тормыш бергә уздырдыгыз, балалар үстердегез. Шундый сезнең тормышыгызда ул бик зур таяныч иде. Мин уйлыйм, бөтен авырлыкларны да, җиңеллекләрне дә сез бергә уздырдыгыз. Шуңа күрә бүген менә шушы хушлашу белән барыгызга да рәхмәт әйтергә кирәк. Бөтенегезне менә шулай итеп күреп, җомга көнне китеп барып, җәннәт әһеле булсын. Бөтен, бөтен нәрсәләре белән без уртаклаша идек. Мин аны кемгә дә сөйләми идем, Минтимер Шәрипович. Может, белә торгансыздыр инде. Менә актык туган көнеген бүген генә генә мин аны тәбрикли алмадым. Шуңа күрә, Минтимер Шәрипович, көч үзегезгә, исәнлек үзегезгә, җан тәнегезгә. Слово представляется заместителю председателя Государственного совета. Сегодня Шарифовичем Шаймиевым. Очень тесно общаюсь, вместе работаем по возрождению наших объектов исторической памяти. Ларионовой Татьяне Петровне. В первом ряду. Многоуважаемый Минтимер Шарипович, уважаемые сыновья, родные, близкие Сакина Шакировна, дорогая, родная, любимая Сакина Шакировна, я так обращалась к вам всегда, именно родной и любимой. Вы останетесь и в моем сердце, и в сердцах многих тысяч татарстанцев, потому что вы были для многих идеалом, для многих образцом, для многих эталоном. Очень яркая, красивая женщина, при этом бесконечно сердечная и уникальная по своей доброте и щедрости души. Сакина Шакировна умела быть для всех другом, для всех абсолютно необходимой и полезной, если можно так сказать. Я знаю, как, проезжая в свое время через поселок Мирный, она останавливалась около рынка и скупала все фрукты, овощи, молоко, потому что знала, что этого ждут те люди, которые там сидят часами и смотрят на проезжающий транспорт. Она не могла проехать. Это ее позыв, это ее сердце, это ее смысл жизни – помогать людям. Когда мы с Минтимером Шариповичем создали Совет по благотворительности, и когда стали активно, серьезно в республике заниматься добрыми делами, она очень часто звонила и спрашивала, а чем еще можно помочь, а что я могу сделать? И в этом вся Сакина Шакировна. Вы знаете, меня всегда удивляет отношение этой женщины к своему мужу, к своей семье, к своим внукам, к своим правнукам. Она так радовалась рождению правнуков и всегда говорила, к сожалению, долго я с ними не смогу быть. Но то, что она успела сделать для своих родных и близких, мало кому, наверное, в жизни удается. И то, что все, что в республике в нашей сделано нашим первым президентом, это все умноженное на ее душу, сердце, отношения, любовь, на ее чувства и причастность ко всему, что проходит, происходит и происходило в нашей республике. Знаете, эта женщина, перед которой действительно нельзя не преклоняться. Ее никто, наверное, никогда не называл первой леди, именно потому, что она была прежде всего женой, супругой, но не какой-то женщиной, которая считала себя особо высокопоставленной. Она всегда, абсолютно всегда была скромна до неимоверности. Поэтому все в свое время зачитывались ее книгой. Зачитывались. Я думаю, что еще перечитывать будут много-много раз и гордиться тем, что Земля подарила нам такого удивительного, замечательного человека. Говорят, незаменимых людей не бывает. Неправда. Сакина Шакировна, вы незаменимая. Незаменимая для первого президента, для нашей республики, для нашей страны. И то, что вы ушли в пятницу, покидаете этот мир, в особый день для мусульман, наверное, это особо значимо. Это знак Всевышнего и благодарность всеобщая за ваш труд, за вашу доброту, за ваше отношение к людям. Наша любовь к вам и память о вас будет бесконечной. Сүз Минтимер Шариповичның бертуган сеңлесе Мәдәния Шариповнага бирелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кадерле абыем, Айрат, Радик, семья членнарыбыз, туганнарым, без бүген сезнең белән кояштай якты, изге җанлы, мәрхәмәтле туганыбыз Шакир кызы Сәкинәне соңгы юлга озатабыз. Бу безнең өчен иң зур югалтуларның берсе. Сәкинә җаным, син Без өчәү идек, Фәүия, син, мин. Без бөтен туганнарны бик яратып, әткәй-әнкәйне хөрмәт итеп син яшәдең. Син безне үзеңнең туганнарыңны да якын күреп, якын итеп яшәдең. Кайгыларыбызны уртаклаштың, шатлыкларыбызны матур итеп кабул итә белдең. Безне дөрес юлга бастыруда зур хезмәтләреңне куйдың, Сәкинә. Без сине беркайчан да онытмабыз. Буыннардан буыннарга синең изгелекләреңне, синең безгә кылган бөтен яхшылыкларыңны дәвам иттерербез, Аллаһы боерса. Сәкинә, тыныч йокла, авыр туфрагың синең җиңел булсын, туфрагың йомшак булсын, бәхил бул. Бик зур рәхмәт сиңа, бик зур рәхмәт сиңа, абыем. Аллаһы Тәгалә түземлек бирсен, Аллаһы Тәгалә үзенең рәхмәтеннән безне ташламасын. Амин. Сәкинә Шакировна театрларны яратадыр, лаем тормыш иттереп, бик матур иттереп, спектакльләрне карап, фикер алмашып яшәгән кеше. Сүз Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Әзһәр Шафик улы Шакировка бирелә. Әгъузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Газиз милләттәшләрем, Сәкинә ханым турында шундый матур сүзләр әйтелде. Мин аларны кабатлап тормыйм. Мин бары тик бер генә фикерне әйтәм. Әгәр дә хатын-кыз иренең кем икәнен аңласа һәм аның тормышын саклап калырга теләсә, менә шушы Сәкинә ханым кебек булырга тиеш. Ул чын ирнең һәм кешенең кем икәнен аңлап яшәде. Ә инде безнең өчен сүз дә юк. Сәнгатьне ярату, аны хөрмәт итү, аны адәм баласының тормышын үзгәртә торган әйбер итеп кабул итү, ул сирәк кешеләрдә була. Менә шул кешеләрнең берсе, әлбәттә, Сәкинә ханым иде. Аның сәнгатьне яратуын, талантларның кем икәнен аңлавы Минтимер Шәриповичны һәрвакыт безнең янда булырга мәҗбүр итте. Шуңа күрә әйтәсе килә бүген, без аның белән ни өчен горурландык соң? Бердән, шул хәтле чын күңелдән сөйләшә белүенә һәм сәнгатьнең кем икәнен, ничек икәнен кабул итә белүенә. Бүген, әлбәттә, сүз бара чын татар хатыны турында. Менә ул чын татар хатыны. Бернинди дәрәҗәләр дә, бернинди исемнәр дә чын татар хатынын үзгәртә алмыйлар икән. Ул Ходай тарафыннан ничек туган, шулай бар, шулай кабул ителә. Безнең күңелебездә һәрвакыт бер тойгы кала хәзер. Аллага шөкер, Аллага мең шөкер, рәхмәт яусын. Ходай Тәгалә Минтимер Шәриповичка шундый хатынны биргән өчен. Сүземне шуның белән тәмамлыйм. Әлбәттә, мондый кешеләрне искә алу безнең иң зур бурычыбыз. Әле мин әйтәм, киләчәктә искә алырбыз. Минтимер Шәрипович, Аллаһы Тәгалә сиңа сабырлык белән бергә заманында һәм тормышыңда Хатынымның кем икәнен аңладым дигән фикер күңелеңне юатсын. Ходай сабырлык бирсен һәм кешеләр алдында менә мин нинди кеше белән яшәдем дигән фикер җаныңда йөрсен. Талант кайда да талант. Рәхмәт бик зур. Бу онытыла торган сүзләр әйтмәдем. Һаман безне акылга утыртасың. Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт. Җәмәгать, шуның белән тәмамлыйбыз хушлашуларыбызны. Тагын да бер кат рәхмәтебезне белдереп, Сәкинә апага, аның белән хушлашып, үзебезнең гаилә исеменнән дә әйтмичә кала алмыйм. 90 нчы еллар башында Казанга мәҗбүр булдык, килергә туры килде. Зур-зур эшләр эшләргә туры килде, Президентыбыз кушуы буенча. Без бер йортта яшәдек, Мөмкин Шәрипович, берничә ел. Өсле-аслы сигезенче, җиденче этажларда. Шуннан бирле без шатлыгыбыз да, кайгыбыз да ничектер уртак булып, менә бер гаилә кебек булып яшәдек. Минем хәләл җефетем, тормыш иптәшем Луиза, ул да монда бүген. Чирләп киткәч, көнаралаш больницасына барып, күрешеп, очрашып, сөйләшеп йөргәннәр. Чынлап та, инде үзенең авыр хәлен сизгәннән соң, җомга көнне бу дөньядан китсәм, минем өчен бик риза булыр идем, дип әйткән сүзе хәзер дә колакта тора. Бик зур рәхмәт. Авыр туфрагыгыз җиңел булсын, Сәкинә апа. Урыныгыз җәннәттә булсын. Без сезнең белән хушлашабыз, ләкин сезнең тормышыгыз безнең кул алдында мәңге истәлектә булыр. Бик зур рәхмәт. Сүз дин әһелләренә бирелә. Сезгә эш. Рәхим итегез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдә, җәмәгать, якынрак килегез, сакланабыз. Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримдә Куллу нафсин заикатул маут һәрбер җан иясе, әлбәттә, үлемне күрәчәк, үләчәк, бу дөньядан китеп барачак. Һәм сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең бер хәдисендә Фәзкуру зикру хадимил ләззат бөтен ләззәтләрне бетерә торган үлемне искә алыгыз, дип әйтә. Инде күп сүзләр әйтелде, хәзер без соңгы вазыйфабызга керешәбез, җеназа намаз укылачак, сафланабыз. Бу җеназа намаз дүрт тәкбирдән тора. Без әйткән догалар, тәкбирләр, безнең кебек тәкбирләр кыласыз. Хәзер ният кылабыз. Илаһи ният кылдым. Җеназа намазының Аллаһ Тәгаләгә хәмд-сәна өчен, пәйгамбәребезгә салават өчен, ошбу мәеткә хәер-дога өчен җеназа намазы укымакка, йөзебезне юнәлдердек кыйбла тарафына, оедык ошбу хәзер имамга, халисан лиллаһи Тәгалә. Аллаһу әкбар. Аллаһу әкбар. Аллаһу әкбар. Аллаһу әкбар. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһ. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһ. Инна лиллаһи вә инна иләйһи раҗиун. Әл-Фатиха. Татар-информ 1990 нчы елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.